Шулай ук Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Салаху әүвәли һазихил уммати биззуһди вәл якин, вә яһлику ахируһа бил бухли вәл әмәл. Бу җәмгыять башының тәкъвалыгы аскетизмда һәм тирән инанганлыкта булыр, һәм бу җәмгыятьнең ахырын саранлык һәм хыяллар харап итәр. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте, Бу җәмгыятьнең ахырын саранлык һәм хыяллар харап итәр, ди. Саранлык ул ике төрле була. Күңел саранлыгы һәм мал-мөлкәт саранлыгы, милк саранлыгы. Күңел саранлыгы ул кайчан кеше үзен жәлли, вакытын жәлли, күңелен жәлли. Ә мал-мөлкәт саранлыгы кайчан кеше үзенең байлыгын жәлли. Болар барысы да саранлык. Һәм бу җәмгыятьнең һәлак булуына бер сәбәп. Ә икенче сәбәп, диде Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһиссәлам, хыяллар. Нәрсә ул хыяллар? Ягъни кеше хыяллар белән яши, яши. Бар тик хыяллар белән яши. Әйтә, әй, пенсиягә чыккач намаз укырмын әле, ди. Әй, акча булгач укырга менә акча җыям да хәзер, аннары укырга китәм, ди. Әй, менә хәзер менә бу проблемаларны, менә бу мәшәкатьләрне чишеп бетерәм дә, дин юлына басам, гыйлем юлына басам, ди. Үземне дә өйрәтәм, балаларны өйрәтәм, ди. Күпме кеше пенсиягә чыкты инде намаз укымыйча. Шулай намаз, намаз укымыйча Аллаһ каршына әйләнеп кайтып китте. Мин пенсиягә чыккач укырмын дип йөргән кешеләр. Шулай күпме кешеләр инде акча җыйды, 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 әле һаман да укырга китә алмады. Һәм мәшәкатьләрне шишә-шишә үлеп китте, мәшәкатьләр бетмәде. Болар барысы да хыяллар. Болар барысы да алдагы хыяллар, кирәксез хыяллар. Шуңа күрә бүген күпме булдыра аласың, шуның кадәр эшләргә кирәк. Ә алдагы өммәтнең башы, өммәтнең башы, өммәтнең башының тәкъвалыгы нәрсәдә дидек? Аскетизмда һәм тирән инанганлыкта.